драма һәм комедия театрының сәхнә артында отырабыз. Сәхнә артында отырсақ та безнең монда якты, чөнки театрыбызның йолдызы яктыртып тора моны Резидә Батуллина, Татарстанның халык артисты, Тинчурин театрының алыштыргысыз артисткаларының берсе. Сез бит 89 елдан бирле. Ничә ел хәзер сезгә? 33 сезон, мен әйтәсем килә, 89 елда безнең театр стационар театр буларак ачылды һәм мин иң беренче минутларына шушы театрга килеп кердем. Менә без инде шушы Кәрим Тинчурин театрын беләбез, шундый матур, зур сәхнәле, мәхәббәт баскычлары, шундый сихри сәхнәләре. Ул вакытларда менә килеп керүләрегез нисқалый әле, ничегрәк булды? Ул килеп керәсең әйме. Аның рухы шул ук иде. Әмма ләкин бездә хәзер инде интерьерлар әзрәк үзгәрде, ремонтлар булды, реставрациялар булды. Андагы тузан исе элеккеге, ул театрның тузан исе, ул беркайчан да китмый икән күз алдына. Ничек каршы алдылар? Менә мин шуны әйтәсем киләйме, без бу театрга килгәндә буламы китайский стена. Ышыклап торучы ниндидер шундый корифейлар, шундый олы буын артистлар, аякта басып тора торган менә нык итеп шушындый артистлар янына килеп кердек дә, һәм үземне шәхсән шундый янымда стена бар, мин шундый бер ышыкта итеп хис итеп эшли башладым. Менә беркем бернинди каршылыксыз мине бар бит шулай әзрәк яңа килгәннәргә былай карыйлар, тегеләй карыйлар, алар һәрберсе сине зурлап күтәреп каршыладылар шунда да. Шундый юбилейлар узадыр, шундый юбилейларда мине инде җырлатып, син бу яхшы артистка булачаксың, күтәреләчәксең дия. Шулай күңел рухы биреп тордылар шундый. Шундый рәхәт мөхиткә килеп кергән чакларым әлбәттә исемдә. Корифейлар дидегез, кемнәр бар иде ул вакытларда? Исания апа, Хәлил абый, Әнәс абый, Тимер абый, Роза апа, Тәслимә апабыз. Әйтеп бетергесез. Хәтта Галил абый, Нуртин абыйлар без әле Аллага шөкер бу көндә бик аз калдылар иде, исән сау артистларыбыз. Менә алар безнең шәп артистлар иде. Ул вакытта режиссер Дамир Сираҗиев иде. Дамир Сираҗиев бердә менә җырчы буларак инде мен театр училищесын бетергәч филармониягә билгеләделәр инде. Җырчы иттереп, ничек инде мин җыр белемем юк, шулай да алдылар җырчы иттереп, инде безгә распределение бар. Рәхәт әйбер иде ул. Син инде беләсең кая барасыңмы, син инде эшлисе урыннарың беләдер. Хәзер генә ул кая барсагыз ярар, теләсәгез эшләгез, шушы хәл бар. Менә Дамир Сираҗиев килде дә безнең диплом спектаклен карады. Театрга алам ди. Әле мин анда бик җегет, шундый бергә укыган җегет белән үземнең беренче иптәшем белән. Без йөреп торабыз. Юк, аны алсагыз гына мин театрга барам дип үземнең әле мишәрлегемне дә күрсәтеп алдылар. Бит шулай икебез. Ринат Акбаров иде ул, мәрхүм бәй. Шулай итеп без икебез бергә театрга килеп кердек. Дамир Сираҗиев безне алды. Перераспределениега артыннан йөри үзем генә беләм. Дамир Сираҗиев үзе барып җитте Министерство культурага, менә шулай итеп театрга мин ни өчен килдем? Чөнки менә мин шушы чакта ук менә шу театрның мине ышыклап, яклап торуын инде мин күңелем белән сиздем. Һәм минем интуициям мине ялгыштырмады. Сезнең диплом спектаклегез Галия Бану идеме? Мин дипломный спектакльләрдә хәзер дә без инде көнләшеп йөридек героиняларга, Галия Бануны уйнаучыларга, теге Катеринаны Гразадан уйнаучыларга безгә инде һаман ушакта әбидер, җиндер, карчыктыр, шушындый характерлы кабанихадыр. Шушындый рольләрне безгә биреп, шушындый рольләрне уйнадык без дипломный спектакльләрдә. Һәм Аллага шөкер, мин менә biz bir-iki gene artist kalganımızdır indi teatrda işlevşi, aktrisa bulup gitken kişiler. Менә шушындый җеннәр пәриләрне уйнаучылар. Миңа калса ансы да дөрес булгандыр дип уйлыйм. Менә шулай. Дипломныйда кемне уйнадыгыз? Әбине анда, әби минем хәтта ниемдә бар, Кәгазь Шамил абый бар иде, безнең курс иде, ул миңа язып куйды. Уңышлар, анда да ул язган. Тавышың матур, халыкчан үзеңдә дә эшлә, анда да әйбәт роль уйна дип чыгармаган, җырчы бул дип чыгарган. Әмма ләкин язмыш менә шулай барды. Театрга ничә кеше килдегез сез? Biz teatrga Rüstem Yunusov Gabdrahim idi, İlduz Faiz, hozir bizning hazratinde. Men ham Rinat Akbarov.
менә без шулай килеп кердек һәм беренче көннән үк без гөр килеп һәрбер көнне бүгенге көндә яшь артистлар өйләренә дә кайтмыйча диванда менә йоклап алалар берәр сәгать шундый шушы форматта без дә эшләдек. Аның вакыты шулай була икән. Ул вакытта яшьләрдән кемнәр инде хәзер театрдагы кешеләр? Яшьләрдән Ул вакыттагы яшьләр кемнәр иде сез? Менә сез, Ринат, Акбаров, Илдус, тагын кемнәр бар иде яшьләр? Шул Габдрахим безнең алары безнең халыгай беттек. Менә Инсаф Абдулланы алмадылар безнең ул үз юлы телевидение белән китте. Ну, театрда эшләүче артистлар юк башка. Башка театр бар, Гөлнара Илалиева дигән яшьләр театрында һәм юк, башка юк. Юк, ул вакыттагы Тинчурин театрының яшьләре дип әйтәм. Кемнәр бар иде? 89 елдагы яшьләр. Без килеп кергәндә яшьләрдән Хания яшь саналды микән Фәрхи. Ул инде алар эшләп торалар, Күчмә театрдан килделәр. Анда Миләүшә Нәҗмиевалар яшьләр булып саналгандыр инде. Гүзәл Гарапшиналар. Менә без бер артыбыздан куып килдек. Безгә хәтле буын алдан театр училище бетергән студентлар иде. Шуңа күрә без инде алардан соң. Шуңа күрә без бер буын дип саныйм, менә алар яшь булып саналгандыр инде. Без балачага. Дамир Сиражиев директор режиссер иде сезнеңчә. Менә мин аны былай дип уйлыйм. Бүгенге көндә замана фантазия. Кем нәрсә хәзер мәгә чыгаралар, шушы креативный саналаймы? Мен калса ул бүгенге көндә исән сау булса, аның фантазиясе әле бүгенге көнгә дә артыграк булыр иде дип уйлыйм. Менә шуны андагы ой ул нәрсә генә уйлап чыгара алмыйдыр. Аның куйган спектакльләр, ул сәхнәләрдә артистны ачып нәрсә генә эшләтмидер. Һәм шуның өстенә ул азат итәдер, азатлык та бирәдер. Менә монда бас, монда нитүк түгел. Күрсәтәдер, шуның өстенә ул сиңа бирәдер эшләргә мөмкинлек. Менә аның шактый бәхәсләр тудырган Галия Иванованы сез хәтерлисезме? Хәтерлим, чөнки Галия Иванова бит инде ул лирический героиня, матур гына җырлап, анда без бит сәхнә буйлап шауып җырып, шәшә букет күтәреп. Юк, ул озак бармады, аның ул миңа калса иң менә бүгенге көндә нәрсәләрдер куеп азапланалар бит. Мин булай димим. Традицион булмаган формада. Бар колакны булай кашымыйлар, менә булай иттереп кашыган момент булды инде ул аның. Шул әмма ләкин ул барбер тамашачы өчен эшләде, халык килсен өчен эшләде һәм алар кызыксындырган әйберне. Арада инде режиссерның алар һәрвакыт үзенчәлекле халык, әгәр дә алар нормальный теге җирдә йөри торган кеше булсалар. Менә сез шул яшь чакта, шул елларда әйтәләр Камал театрына яшьләр йөрмичә, күбрәк Тинчуринга йөргән шушы яшьләр спектакльләренә. Чөнки бездә репертуарда менә дигән спектакльләр бар иде. Яшьләр йөри торган. Ул әйдә бар кызлар карап әйтәсем килә. Без аны көненә яңа ел төнендә 31 көн 3 тапкыр уйныйдыр. Иртән, обедта һәм өлгерәдерәк тизрәк яңа елны каршы алырга кайтырган. Ял көннәрендә без 2 тапкыр уйныйдыр. Ул яшьләргә нишләптер булган бит, әсәрләр язганнар, аны Разил Абыйгалиев иҗат итте, язган иде ул әсәрне. Шуңа күрә бездә йөри торган яшьләрне тартып тора торган, кызыксындыра торган спектакльләр бар. Бу ул чакта замана башка иде. Чөнки Фәрит Бекчәнтәев әйтә, мин ди Казан егетләрен куеп кына ди кире яшьләрне әзер кайтара алдым үзебезгә. Тинчуриннан. Ну, ул феноменны кабатлый алганнардырмы, әйтә алмыйм, әмма ләкин ул безнеке текәрәк булып чыкты. Халыкчанрак. Шул сез булганда. Рәхмәт. Шул вакытта җырлы рольләр уйнадыгызмы? Алар бөтенесе дә җырлыйды. Безнең һәр спектакльдә Берәр җыр искә төшерәбезме? Яңа карлар, яңа елның кары ява, кар өстендә учак булып, яшьлек елларым яна, ничә еллар узган. Ул һаманда халыкта, аны яшь артистлар да хәтта кабатлап җырлыйлар. Җырлыйлар, яңарталар, димәк, аның җырлары матур иде. Ренат Шәмси белән сез җырладыгыз инде. Без аны башта Рөстәм Юнусов, Габдрахим белән чыгардык спектакльне. Ул аннар санында инде китте Рөстәм театрдан, Ренат Шәмси калды. Әле без аны Фәнәгөл Галиев белән дә яшьләр театрына китте аннарсын. Аның белән дә уйнадык. Ул геройлары күп булды, героинясы гына бер иде. Мин булдым инде ул. Анда мин алыштырмадылар. Менә Фәнәгөл Галиев та юк, Габдрахим да юк. Бик күп артистлар. Менә Ренат Акбаров та юк. Галәмәт инде.
Шулай да сіз енді қиялланғансыздар Мәйсәрәні ойнарға, Балеваны ойнарға. Келіп шықмады енді. Білесізме, ол әрбір артиста болады енді, бір заманында енді. Ол білесізме, ол қиялда түгіл аны ойнау. Нишләптір алар хатын қыз матур болар, көріне, матур болып көрінәсі келген. Міне шушын алар нишләптір кішінің көз алдында матур героиня болып, матурларына қоя деген бір бар бит енді шундай стереотип урысша қойылған. Бізге міне шушы нишләп мен матур түгел екен деген бір ойнатасы келгендір ол. Бәлки шушы рольларны. Әмма ләкин мен өмірімде алай хаялланып нетіп йөрмәдем, нәрсә бирсәләр шуны ойнадым, ойнайм, бик рәхәтләнеп йөрим. Менә шул. Мухалибануларны ойнадым, мен Аккалфакта Хәмдияләргә хәтле уйнадым, алар бит инде. Героинялар. Нормально. Сезнең бүген монда сөйләшергә теләмәгән темагыз бармы? Юк, мен бөтен темага да рәхәтләнеп сөйләшәм, чөнки минем эшемдә бер генә дә юк. Минем яптырым, яшереп, кеше үзе генә нитеп каладыр дим. Үзенә начарлык кына эшләйдер. Инде һәр вакыт ачык. Шуңа күрә сорауыгыз булса рәхәтләнеп җавап бирәм. Бар артист Резидә Тухватуллина, бар җырчы Резидә Тухватуллина. Алар бер кешеме, әллә аерым-аерым? Алар бер кеше. Алар икесе дә бер кеше. Беләсезме, сәхнәдә артист гел төп рольләр уйнарга мөмкин. Һәм кырыйда гына уйнап торырга мөмкин. Шулай бит. Менә әгәр дә артист кешегә ничектиләр, халык кеше ярата торган бер харизма, ниндидер бер үзенчәлекле истә калдыра торган бер эс генә булса да, бер күзәнәге булса, ул инде бәхетле артисттер дип уйлыйм. Ә мин мактанып утырмыйм, мин аны тоям, сизәм, булай гына шуның хәтле еллар тамашачы синең белән яратып, ихтирам белән караган икән, димәк, ул әйбер миндә бар, шуңа күрә җырда мин, Аллага шөкер, һәм мин театр сәхнәсендә уйный белми дигән кешене ишеткәнем юк. Хәтта син кайчан уйныйсың, без сине карар идек, без сине яратабыз дигән кешеләр, тамашачылар, шуңа күрә икесе дә бер Резидә. Кайсы персонажыгызның исеме белән сезгә дәшкәннәр? Менә бу сорау бер генә дә менә Исламия апаның кырпазлар артында Ясмина дип атасалар, үз гомерем мин бер генә кешенең артистканың шушы исем белән атаганын ишеткәнем бар, әмма башкаларны юк. Ристол бары тик Резидә. Сезнең рольләрегез ничек туа һәм аларны кабатламас өчен нәрсә эшлисез? Нәрсә әйтсәгез дә кабатлана. Мин генә түгел, бөтенесендә ниндидер бер штамп дип атыйк мин дип заны. Аны былай итеп, тегеләй итеп, нәрсәдер үзгәртергә мөмкин, ниндидер бер. Әмма шушы шәхес роль барбер шушының уты, ышкыны син икәнлеге бәреп чыга. Аңлыйсыз нәрсә әйтергә телим, ул юк. Булмый ул. Йөз төрлегә әйләнеп булмый. Бар үзең шунда килеп чыгасың. Сезнең үз тамашачыгыз бармы? Әлбәттә. Һәм кайсы спектакльләрдә нәкъ Резидә Тухватуллинага дип киләләр? Бүгенге секундә мин һәр спектакльләрне атап әйтмәс идем. Элеккегрәк чакта мин хәзер чөнки үземне урысча эшләп позиционирую барып башка яктан инде бүгенге секундә бирсәләр уйныйм, бирмәсәләр уйнамыйм, әйтсәләр барам, әйтмәсәләр бармыйм дигән позиция белән яшим, чөнки яшем дә бара, инде хәзер заманалар үзгәрә. Шуңа күрә шушындый, шушы сине карарга киләбез дигән кешеләр ишеткән бар, әмма шушы ролемне дип әйткән кеше юк. Кайсы спектакльләрдә сезне хәзер күреп булалар? Алай түгел булай ул. Менә башта мин аны шуны итеп кабул иттем, анда язылган роль бирәләр бит инде. Карчык Резидә Тухватуллина. Карчык. Менә миңа да карчык рольләрне уйнарга вакыт җиткән икән, бик борчылдым, бер 3 көн әле әзрәк итеп. Хәтта әскенә конфликтта булып алды режиссер. Шулай да миңа калса, мин рәхәтләнеп уйныйм, шушында миңа шундый яратмыйча башланган эш киресенчә әйбәт булып чыкты. Урысча ата обратно, киресенчә. Чулпанда мин Явыз кайнананы уйныйм. Бик характерный күрәсем килгән иде, спектакльдә уйныйм. Шунда күрергә була. Әйне менә күп кенә спектакльләр инде репертуардан әкертеңнә ел сайын берәр кысада төшеп бара. Ансы кызганыч әлбәттә. Менә кысалар алар барыр иде дип уйлыйм. Алай түгел булай ул да нинди җырлар җырлыйсыз әле?
ayrılabız küpkeme, elle ayga, elle yılga, elle ömürlükkeme. Mine şu şunday üzümüzün halk jırlarını kiritip jırlagan matır bolan spektakllerge halk gerek. Mine bu endi pişet koyulgan boyundur. Qaysi rolingizни yo'qotuvdan qo'rqasiz? Elbette her birisinden de çünkü artist kişi her vakit safta işte bularga tiyiş. Ol bit niştiler biyuşi bir mesela ayağı bir başlay jırşının tavuşu bite başlay drama artistinin elbette neleri bite hatta oynamay turgan bir ikişer yıl buldu, andi zamanlar buldu. Şuna göre jırşı bularak da ol bit bütün erikin işlerley bersin çıkıp kına basas özüngüne. Hem şuşlay gına turasan rejissörler rol bir geçten eyteleri sen jırşı tügül aralaş partiyarını unutmadı. Mine şuşunday eybirler ki yol ikinci yaka kirip kite baş şuna köreşlerge eyteli ötüşmesin. Asıl kışta ne için siz oynamadınız? Sizge bir rol bergenleri Yok, asıl kıştan başa bir şunday başlandı. O zor musical olarak zor jırşı eybet, ariyalar, lenseler şunday matur jırlar jırlaytırgan bir eser olarak gelip kirdi o bizim tiyatrga. Ama lakin o çıkkan momentinde anda birgine de jır kalmadı. Anlaysızmı nersege jır anda yok. Mine o men bergen rollarının anda indi jırları bitirdiler. Çünkü benim anlawımça o az vaqt kına süre turgan eser tügüleydi anın için ilemirge çünkü bizim şarap tügüleydi. Biz bitinde halk şanıra gazirek başka şarap formatda işleybiz. Şuna göre mene kalsa o jırşı bularak o eser bir ağır buldu. Şuna göre ahırına kilip jiterek anda bir köp plastiski yeşlergine belki buldura ala durgan hareketler, anda bir köp uyanıp çağırgan batut degen sikire turgan aybirler. Siz endi eskavat boldu. Rahmat. Mene jawab men endi bir yiroqdan keldi men. Ben şulay kim bilgan azraq oyoqlar da endi turaymi vaqt. Şuna göre men o roldan bir gebet ağa qarab asıl kış degen spektakl bizning beyesi düşmegendir. Mine teatrımızın baş rejissörü Tufan İmamuddinov yetakçiliginde bizde aprel ayında bulan Umay degen laboratoriya, opera laboratoriyası. Anda 3 opera ijat etilecek, Xатын kız kompozitör, Xатын kız dramaturglar birge jıyılıp Xатын kızlarga bağışlangan. Siz bit katnaştınız probalarda? Yok, katnaşmadım. Birinde probaga da katnaşmadım, men aytışı yok. Renat Şamsiyevlar bilen jırlap qaradınız mı solda? Biz şunu jırlap qaradık. Siz opera jırlaysınız mı? Şulayma jırlay alırman diken. Nişep opera son, men anlamayman. Şunday ne özünçe laboratoriya, şunday opera jırçıları çıgara turgan. Opera jırçıları çıgarmayın, bizde bir eksperiment şekilde işlep qaralar. No, kelip şagır ala berse sizden barысы da bular. Endi spektakllerde oynar ediniz hazır. Endi spektakller tili sizning artistkalaringizda to'xtatilgan. Ne rahatlanıp mana aytadilar her artistkani dunyoga chiqaradigan ishlar yaysa roli mana shu shunday rol o'ynaysim keladi. Xalq mana rezida o'ynay bit shu rolda nechuk rahat bit bu spektaklda deb mana xalq yürüy turgan rolda shunday yaxshi spektaklda o'ynaysim keladi. Men ham bo'lay güzellik keladi. Turmush, asırlar, dünya ol baribir turmush ol bir. Ol yaratuv, ol hisler, ol konfliktlar, ol uylar, mana anlaysizmi, mana nechta aytayim, munosabatlar ko'p bit endi ol turmushda mana shulardan olgan real turmushda ko'rsatib turgan mana shunday bir pozitiv, mol optimist ruhda bo'lmaydi, ol mana shunday bir asarda o'ynab, mana ayda bari qizlar qarita Zahra rolida o'ynagan shunday bir rol esa. Hazır endi sizge abilerge ne jitmey koyar vaqt istediniz.
Шулай ма? Яра, біз қазір енді репетиция жасадық, әбені біз нашар ойнамайбыз, шандырып ойнайбыз, шоңа көре анда бит әбен ойнауға бірін түгіл грим саласың да тауышын жасында шаңыртасың да ойнайсың, аның бір нәрсесі жоқ. Шоңа көре ярай ойнайбыз. Hürmetli тамашачылар, біз бүгін сахна артында Татарстанның халық артисті Резидат Тухбатуллина белән сөйләшеп утырабыз. Менә сезгә генә шундый сорау бирәсем килә. Актриса булырга теләгән яшьләргә, иҗат итәргә теләгән яшьләргә нинди киңәшләр бирәләр? Менә миңа һәрвакыт сорау бирәләр Инстаграмларда, шулай язалар, сорыйлар, Степан ничек итеп кереп була, нишләргә кирәк, нәрсә, ничек. Ул үзеннән үзе барып керәсең, алай торып уйлап йөреп, булай булырмы, тигеләй булырмы дип уйлау андый бер генә дә фикер килергә тиеш түгел артистка. Ул шир, мин теге нишләтим, зур сүзләр сөйләп утыруым түгел. Мин аны чын күңелдән әйтәм. Башка кая бармын мин, нишләрмен, ничек дигән уй миңа килмәде. Әгәр дә ул шушы юл белән син эшләргә җыенасың икән, андый фикерләрне дип әйтим. Аның өчен әлбәттә самокритика дигән әйбер булырга тиеш. Беренчедән әзрәк кенә булырга теләүче күптер ул. Һәрбер сезнең бар артист булсагыз килеш. Миңа булса киләдер. Юк инде Хәзер миңа булса бөтен кешеңдә артист булып сәхнәгә чыгасы килә. Һәм уларны уйлап тормый, кем ничек булдыра бөтен сәхнәдә. Чөнки бернинди җаваплылык хисе. Монда театр актеры турында сүз бара. Театр, ул башка җир. Шуңа күрә бөтен кеше килә алмый. Монда килеп тә китеп баралар күбрәк. Чөнки ул башка хезмәт. Монда чыгып кына фонограммага да җырлап булмый, аңладыгыз инде. Батыр күлмәк белән генә дә нәрсәдер исбатлап булмый. Монда уйнарга кирәк, монда шандырырга кирәк. Шуңа күрә нәрсә дип әйтим. Чыннан да ул кешенең үзәгендә була. Әгәр дә шулай берне тоясыз икән, мен шулайдыр. Һәм характер булырга тиеш артисттан барсаң. Болай гына тормышта гади кеше кебек нитеп кенә йөри торган булсаң булмый. Очкын утыгыз бар икән менә шушы җан атырган, любой ситуациядан чыгара торган тормышта, сәхнәдә генә түгел. Менә шунда артист булып була. Демәк, шундый киңәш бирәсез. Әлбәттә, җанырга кирәк. Үзегезнең мәңге онытылмый торган берәр монологыгыз бармы? Рольдән. Юк. Юк. Җыр. Җыр бар. Мәсәлән, ул минем иң зур бәхет дигән җыр, чөнки мин яши. Әйдәгез, музыкалык пауза ясап алыйк. Җаның тәнең биреп, эшләр эшең булса, эштән сине сагынып, көтәр кешең булса, иң зур бәхет менә шул ул дөньяларда, иң зур бәхет менә шул ул дөньяларда. Мин инде югары башладым, мондый вакытта әзрәк кенә югалып та каласың. Шуны әйтәсем килә. Мин яши шушы ярты гасыр гомеремә җиткәндә, мин тормышны тәмендә һәм нәрсәдә асылы икәнен төшенә башладым, аңлый башладым, һәм ул бик гади икәнен аңлый башладым. Һәм шушыны тоеп, ул беренче чиратта син өең буларга, өйдә рәхәт, җаның тыныч, сау сәламәт һәм яратып эшли торган эшең. Син кеше шул вакытта, һәрвакыт шат күңелле, бәхетле һәм кешегә кызыгып карамый торган тормышта яши икән. Менә шушы әйберләргә мин ирештем һәм мин шушылардан тәм табып яшим. Менә шуңа күрә шул җырда мин аның 4 куплет ул бәхет шуларда тик җырым. Концертларыгыз көтеләме? Юк, хәзер мин андый сольный концертлар бирмим, чөнки театрда эшләү дәверендә без айда 2 тапкыр җырчы буларак концерт куядыр. Бик күп концертлар куелды. Хәзер мин булай дип аңлыйм. Хәзер тамашачыга шоу кирәк. Шоу. Миңа калса, кеше хәзер тамаша залларына, театрларга да җырчыны тыңларга түгел, бу минем фикер. Нәрсәдер менә аны гына карыйм дип, нәрсәдер алам дип хисләнеп утырырга түгел,
шоу кара килә. Менә галәмәт кем ничек шуңа күрә кемнәр хәзер касса җырчылары. Алар хәтта мин исемнәрен әйтеп сөйләшмим, бер артистка, җырчы артистка инде, артист тамашачыларга тотып сикерде кешегә, беләсезме? Менә нәрсә белән шаккатыра, мин улай берләрне эшли алмыйм. Аңлыйсызмы? Мин җырларга тыңларга килүчеләрне әлбәттә ул бер зал җыеп буладыр. Әле мин әзер түгел. Әзерәк вакыт узды. Җырларны ничек сайлыйсыз? Бик кат сайлыйм, чөнки миңа әз генә булса да кайбер җире туры килмәсә, мин ул җырны җырлап та ятмыйм, яздырып та ятмыйм. Менә бөтен мәгәр менә шушына чыга икән, мин аны җырлыйм. Менә сүзе туры килсә, көе туры килсә, һәм гомумән әйбәт кенә шушы 4 минут эчендә бөтен үзең шушында җырлап җибәрерлек дәрәҗәдә син яисә шатланып шундый бер әйбер ут чыгара ала торган җыр икән, мин аны җырлыйм. Калганы белән вакытымны да рәм итеп ятмыйм. Шуңа күрә җырлар өстендә мин шулай эшлим. Һәм шуны әйтеп каласым килә, сәнгать әсәрләре хәзер турыдан бәрәләр шигырьләр, мәсәлән. Шул кәстрүл, аңлыйсызмы, менә мин шул гади итеп әйтәм, менә син анда бардыңмы, моннан сикердеңме, мин сине яратам, син тегеләй эшләп, алай түгел. Сәнгать әсәре булырга тиеш бит инде ул. Мин сине шундай сагындым, сизәсең микән шуны, айны болытлар капласа, табарсың микән юлны. Менә бөтенесен аңлап утырасыз һәрбер сүзне. Ул нинди сәнгать сүзе белән иҗат ителгән. Мин сине табармын микән, син аны шундан төшеп киләдер, тегеләй менә хәзер менә шундый нигә китте, кабул итә алмыйм. Кайсы шагыйрьләрне яратасыз? Хәзергеләрдә. Мин шагыйрьләр, мин гомумән поэзия белән бик шөгыльләнмим. Бик алай итеп бетерә алмыйм. Әмма китапларны укырга тырышам. Менә соң вакытта Instagram белән начар гадәткә кереп килә башладым. Компьютерда, интернетта утыру белән китапларны мин библиотекада язылган укып бара. Менә һәрбер элеккеге әсәр Мөхәммәд Мәһдиевләрне яңа баштан укып чыктым. Хәтта Галибҗан Ибраһимовларны укып чыктым. Менә һәм тормышны язганнарын элеккеге чакта ничек яшәгән, алар бит шушы вакытларны тасвирлаганнар, үз заманнарын. Һәм бүгенге көнне чагыштырып карыйм. Biz яшибез икән бит, нәрсә җитми безгә икән, шушында уйлар тормышны карыйм мин. Шуңа күрә менә шулай, шушындый элеккегрәк безнең әллә минем яшем шуңа күрә шул яшемнән туры килә микән. Менә театрга да урта буын йөри. Гомумән сизәсез микән сез шуны? Һәрбер театрга, яшьләр дип әйтмим, яшьләре дә алар 15 яшьлекләр йөрми. 25 ул инде яшь кыз, яшь егет түгел, аңлыйсызмы, шуны әйтәсем килә. Театрга да урта буын. Аларга кирәк рухи азык. Шуңа күрә миңа калса тамашачыларга шушындый рухта эшләргә кирәк. Алар яратыбрак киләчәкләр һәм куячаклар да, тыңлаячаклар да. Менә шундый фикердә әллә кайдара кирип киттем. Киләчәктә тамашачы булыр микән безнең? Театрларның, безнең генә түгел, гомумән татар театрының. Театрда гына түгел, башка җирләрдә дә мин әйтәм, менә шоу дигән ул интернет заманы, телевидение заманы. Хәзер җырчыны яисә артистканы карарга килми кеше, менә шулай кызык табып, ял итәргә килә. Алар да бетсә, шуңа күрә заманына күрә алар да булачак. Менә театрны, халыкны, тамашачыны тотып торыр өчен бүгенге көндә бүгенге белән шөгыльләнсәк иде. Biz, мин хәзерге моментта карап торам, әле без булачак, иң яратмаган әйберем, без гомер буе менә мин туганны бирле будущее, безнең киләчәк, һаман киләчәк. Бүгенгесе белән яшәргә кирәк. Бүгенге тормышны, бүгенге тамашачыны югалтмаска иде. Шуңа күрә киләчәкне тәрбиялибез дип бүгенгесен югалтып, алардан да мәхрүм калып, бүгенгесен дә югалтмасак иде. Бу әйбер әзрәк сизелә театрда. Башка театрларга йөрисезме? Нинди спектакльләр карыйсыз? Тырышам барырга, карарга Качалов театрына, менә теге сезонда бик йөрдем, бу сезонда әле барган юк. Камал театрының спектакльләрен карап барырга тырышам. Мин аны беләсезме нәрсә өчен? Нәрсәдер алырмын дип түгел. Үземне күрсәтеп кайтыйм дип. Бу тормышта артта калмыйм дип. Һәм
нәрсе бара икән әзрәк шунда, нәрсе кылана икән бу халык, не бу тормышка мин дә шушы яраклаша алам микән дигән позиция белән дә йөрим. Менә шуңа күрә кызыксынам. Менә сез килешәсезме? Күпмедер дәрәҗәдә хәзер татар театры ниндидер бер кризис чорына керде. Ниндидер шаулаган премьералар юк. Кызганыч. Бәрібір туктап калган шикелле хәзер. Кызганыч. Нидән, нәрсәдән икән соң ул? Бит артистлар шул ук. Миңа калса без дип сөйләшәм, чөнки без монда эшлибез, үзебезнең театр турында. Шул әйбер өстендә эшләргә кирәк. Тамашачыны кызыксындыра торган, күңелен үстерә торган әсәрләрне куярга кирәк. Аның бер нәрсәсе дә юк. Исламия апа кебек берәр әсәр куеп карыйсыз килмиме? Менә беләсезме, миндә нәрсә юк. Сез бит якташлар. Без якташлар, якын без җыр буенча икебез. Миңа Исламия ападан да яхшы җырлаучы юк. Чыннан да, мин аны чын күңелдән әйтәм. Кыр димеш казлар артыннан. Аны бер артисткада, әллә җырлаучы артисткада менә шуннан чыгара алмый. Шуңа күрә җырлар буенча без бәлки ошаганбыздыр, менә нәрсәдер, ниндидер драм кружоклар, әсәрләр язу, кую, андый бер бөтенләй юк. Балалар белән эшләү юк. Ярар, берсен яхшылап эшләп бетерик без. Вакыт күрсәтер. Исламия Махмутова дидегез, сез аңардан нәрсәләргә өйрәндегез? Беләсезме, чыга иде. Ул менә сорыйлар бит, кумирыгыз кем дип. Мин аны бүгенге көнгә кадәр үзем кумир дип йөридем. Һәрвакыт җавап. Бүгенге көндә Исламия апа без бу дөньядан киткәч, кумир, ул кумир. Минем өчен сәхнәгә чыга, булай карап кына тора. Тамашачы карап һәм аны ярата. Нәрсә генә эшләсен. Монда гына әйтсә дә авызына карап тора. Менә каян килә ул, нәрсә ул, менә нәрсә ул? Хәтта тотып карый торган булгандыр. Әлбәттә, менә нәрсә соң ул? Нинди мәхәббәт ул? Нинди харизма ул? Нинди нәрсә ул? Нинди күзәнәк булган аларда? Менә шушындый артистка булсам иде мин дип куям әлбәттә. Миңа калса аның гадилеге. Гадилек, менә кеше белән гади, менә Хәниянә нәрсә өчен җырчыларга әйтәм, инде икенче кешегә әйтәм. Ул шундый ук яратыра торган кеше иде. Мин әйтмим, әллә нинди җырлап, бар бит инде алардан да яхшырак менә яратыра белү. Ул табигатьтә Ходай тарафыннан бик сирәк артистларга биреләдер. Менә нәрсәдер, менә Ходай Тәгалә яратып ясаган баласыдыр. Артисткадыр ул. Исламия апа репертуарынан берәр җырны җырлап карыйсызмы? Картая мәнисің йөрәк, маңгайлар сырланса да, үтті яшьлек жүләрлек дип, җырларда җырланса да. Менә ни батырсыз җырлар. Жүләрлектәр булдымы артистка буларак? Юк, мин һәрвакыт уйлыйм, мин баш белән дус. Шуңа күрә андай жүләрлекләр шәп. Мин һәрвакыт алдан ук инде ничек контроль ул татарчасы ничек була. Үземне кулда тотып, һәрвакыт тәрбияләп торган бик кешедер дим үземне. Шуңа күрә андай галәмәтләр эшләп йөрмим. Чөнки вокал үземнең әйтәм башым белән Аллага шөкер дус. Дуслыкта. Сез менә беренче тапкыр Хәния Фәрхини искә алдыгыз. Искә төшерелгән театрда эшләгән булды. Мин аны белән бик аз эшләп калдым, чөнки Дамир Сираҗиев театрга килүгә 15 артистны кыскартып атты һәм шушы кыскартуга эләкте. Фәнәвил белән алар әле тормышта бергә иделәр. Фәнәвил артист буларак театрда калды. Хәния китеп баргачтан аларның язмышлары да аерылышуга килеп җиттедер дип уйлыйм. Шулай да бөтен нәрсә вакытында авыр. Мин үз тормышымнан да әйтәм, вакыт уза. Менә все, что не делается, все к лучшему дигән әйбернең мәгънәсенә вакытлар узгач. Ул бик гади сүзләр, аны әйтергә яратабыз без, әмма ләкин аның асылына төшү. Ул инде кеше үзе килә ул фикергә. Миңа калса Хәния җырчы буларак чыгып китеп бу театрдан үз юлын табып, миңа калса ул бик зур, аның өчен
Құдай тарафынан зор бөлек болғандыр деймін. Аның сахнада ойнауын хатırlайсызбы? Нәрсе? Мен хатırlayмын, айтам, стационар театрға келуге, енді ол элеккеге репертуарны, хәтта мен аның нәрсе ойнаған қарыға өлгермей де қалдым. Чөнки бик тиз булды бит инде ул килүгә, шундый кыскартулар булды. Әмма ләкин менә шушы Исламия Падаковның интервью гадилек, кешелеклелек анарда бик хас иде. Менә яраттыра торган әйтәләр, сөйкемле сөяге энергия, менә һәм модный сүз бар, энергиясы менә тартып тора торган, яраттыра торган. Менә шушы аның аркасында да ул зур кеше булгандыр, зур шәхес булгандыр дип мин аны. Хәния, менә без концертына бардым, мин аны әле бу дөньядан китәр алдыннан да инде, мин аның күзенә дә күрмәдем, мин яратмыйм анда кереп, артистлар белән сөйләшеп, нәрсәдер әйтеп йөрү. Кайрада күреп алган, мин нитеп әйтмим. Менә Резида килгән бит дип, ул бөтен менә мактанып әйтмим, тамашачылар алдында ул шушында да игътибарын биреп өлгерде. Миңа калса ул шунхат игътибарлык уларыннан чыга, күңеленнән чыга, башыннан, шуңа күрә аны тамашачы яраткандыр дип беләм. Менә гадилек, ул кешелеклелек, игътибарлылык. Менә шулай Ханияны мин шулай дип искә алам. Урдаш мактаусың инде. Әлбәттә. Әмма сез Тинчурин театрына килгәндә эшкә дип киләсезме, бинага дип киләсезме, спектакльгә киләсезме, коллектив янына киләсезме? Бу секундә. Әйе, Мин аны бер интервью бергәндә әйттем, мин монда өйгә килгән кебек киләм. Ничектер, менә икенче өем. Мин моны зур сүзләр итеп әйтмим. Чыннан да ул шулай, шуның хәтле. Һәрбер артистны мин кайвакытта артистлар арасында сөйләшкәндә үз араларында ниндидер монсы тегесе дип әйткәннәргә әзрәк шаккатып та карыйм. Аннары аларны шикердәшәләргә дә мөмкин. Шулай да мин аларның һәрберсен чыннан да яратам. Минем бер генә дә усаллыгым юк, явызлыгым юк безнең артистларга. Һәрберсе бу тормышта тырышып, тормашып, беркем дә үземне гениальны, ул үзендә гениаль дип саныйсыз нәрсә әйтергә телим. Шуңа күрә һәркем шәхес, һәркем кеше яратып, сагынып, эшкә өйгә кайткан кебек шатланып киләм. Ул бик зур минем тормышымда яшь торышым. Бүгенге көндә син яшь күрәсең диләр. Чөнки мин эшемне яратам. Ул зурайдыр. Яратмыйча эшкә йөрү бик. Әмма Тинчурин театрын нәрсә өчен яраттыгыз сез? Гадәттә бит театр училищесында укыганнар бар да Камалга барырга телибез. Сез нәрсәне Тинчуринне яраткансыз? Мин килеп күргән, миңа инде килгәндә 18 яшь иде. Мин башка әйберне күрмәдем дә. Хәтта мин Камал театрына барып, Шамил Зинурович вакытында проза исәндә Галия Бануны куйдым. Мин анда инде җырчы буларак чакырып, Галия Бануны уйнатып алдылар. Ул бер-ике генә тапкыр булды. Һәм мин анда үземнең башка дөньяда икәнемне тойдым, андагы артистлар безнекеләр кебек инде сине якын итмәвен тойдым. Хәтта әле бит белеп тә бетермисең, кайсы звоноктан ничек чыгарга, менә анда башка төрле атмосфера. Инде 3нче звонок булган, сәхнәдә булырга кирәк, ә мин әле бүлмәдә утырам. Әйтүче дә юк, аңлыйсызмы, мин шушындагы мөнәсәбәттән үк сизеп алдым, мин монда кирәк түгел. Менә анда юк. Гениальный артистлар, идеальный барсы да яхшы. Минем анда барасым да килми, эшләргә теләгем дә юк. Зур, матур, үзебезнең республикабызның театры барасы килгән кешеләр әлбәттә барсыннар. Мин монда иштиләр асылкыш дип әйтәм. Мин монда чөнки үз өемдә асылкыш булып беләсезме, мин монда беренче, икенче булып кайдыр йөргәнче, мин үз өемдә беренче шушы әйберне тоямдыр, шуңа күрәдер. Менә Тамашачылар Тинчурин театрын яратучы тамашачылар шактый һәм алар күп. Сезнеңчә алар нәрсә өчен ярата икән Тинчурин театрын? Бәлки гадилек өченме? Әлбәттә, гадилек өчен, чөнки ничек дип әйтим, бар опера театры. Мин гел читкә китә башлыйм, сүзем шуннан башлыйм. Бар, менә дөньяда масса, менә без күбрәк, менә бу дөньяда гади тормышта яшәп яткан кеше күбрәк. Югары сәнгать бардыр, ул азрак. Балачага азрак, ә менә киң күләм тамашачыларны без шушы безнең тормышны, безнең солыкны күрсәтә торган театр без.
пафослы итеп түгел, безнеңчә, шуңа күрә күбрәк яратадыр ди. Безнең үз тамашачыбыз бар, югалтмаска иде. Тамашачыларга нинди теләкләрегез бар? Нинди теләкләр? Менә Пушкин картасы белән безгә килсеннәр инде, әлбәттә. менә ул әйбәт әйбер ул. Чөнки ничек тә булса тамашачыны инде заманалар үзгәреп тора. Акча түләп дигән әйберләр дә бит инде ансы да авырлашадыр. Аңлыйсыздыр, нәрсә әйтергә телим. Шуңа күрә менә хөкүмәт тарафыннан менә шундай Пушкин карталарын таратылып, тамашачыларны китерү. Анда шундый яшьләр, чыннан да балалар да килә. Бик әйбәт, бик яхшы проект. Тамашачыларга нәрсә теләйбез инде? Беренче чиратта без исән сау булырга тиеш. Икмәк булса, җирдә була, икмәгебез булсын. Кешенең күңеле рухи языкка да тартыла башлый. Менә шулай дөньябыз матур, аны күрә генә белергә кирәк. Сакланып, үзебезнең кәефебезне төшереп ятмый, яшик. Тагы да авыррак заманалар булган. Иң мөһиме, исән сау булыйк. Тамашачыларга мин шуны әйтәсем килә. Сау сәламәт булсак, бөтен нәрсәдә күзгә күренә. Театрда, бездә, артистлар да, бөтен нәрсәдә. Шуңа күрә сау сәламәт булыйк. Рәхмәт, без бүген сәхнә артында Резеда Төхфәтуллина белән сөйләштек. Әйдәгез берәр җыр белән тәмамлыйк бу очрашуыбызны. Үтте дә китте яшьлегем, үткәннәрен сизмәдем. Я үтмә дип, я китмә дип, үземдә соң әйтмәдем. Яра китми торсын әле. Рәхмәт, бик зур сезгә килгәнегез өчен. Күрешүләргә кадәр. Амин, үзегезгә рәхмәт.